Азнакайның язмышы 70 елдан артык инде кара алтын белән бәйләнгән. Шуңа күрә без күп кенә өлкәләрдә даими рәвештә Татнефть җәмгыятенең, нефтьчеләрнең, Азнакай нефть һәм газ чыгару идарәсенең ярдәмен тоябыз. Бу мәгариф идарәсендә, мәктәпләрдә дә күренә. Бездә һәр мәктәпнең шефы бар. Мисал өчен, Азнакай нефть идарәсе берничә мәктәпкә беркетелгән. Алар ремонт төзекләндерү эшләре, уку өчен кирәк-ярак җиһазлар алганда ярдәм итәләр. Бу нефтьчеләр тарафыннан зур кайгыртучанлык. Алар ярдәме нәтиҗәсендә әлеге 2 номерлы мәктәп республика һәм Россия күләмендә уздырылган чараларда зур казанышларга иреште. Хәер, мәктәп тормышы белән якыннанрак аның директор урынбасары үзе таныштырса отышлырак булыр. О своей школе могу говорить очень много, бесконечно. Хочу сказать, что у нас очень большая. В нашем поселке это самая большая школа. У нас на сегодняшний день 545 учащихся. Но бывали времена, когда было и больше. Хочу сказать, что в нашей школе очень большое влияние и большое внимание уделено именно воспитательной системе. Детям не скучно и родителям, потому что очень мощный родительский комитет, очень много работают, очень много помогают. Ну а глядя на родителей, конечно, и дети у нас занимаются хорошо. У нас функционирует и патриотический отряд юноармейцев. Прекрасно работает отряд СМС-дети. Это общешкольный отряд. Это независимо от того, что в каждом классе еще и свое самоуправление. Также у нас очень хорошо работают волонтеры. У нас целый волонтерский отряд. И экологический отряд общешкольный замечательный. И, конечно, очень большое внимание уделяется традициям школы. Вообще, основное направление такое у нас в школе – это школа традиций. Мы всегда за новшество, мы всегда за то, чтобы у нас было современно, внедряем различные современные, методы работы. Но и не забываем о том, что все новое – это хорошо забытое старое. Татнефть гаммауи җәмгыяте экология өлгәсендә яңа инновацион проектка нигез салды. Аның нәтиҗәсендә Актүбә бистәсенең 2 мәктәбендә үсемлекләрне клонлаштыру буенча заманча биолаборатория, биологик класслар булдырылды. Яшь биологлар инновация нигезендә инвитро технологиясын кулланып микроклонлаштыру ярдәмендә биоматериядан алынган үсентеләр үстерү белән шөгыльләнәләр. Биредә әлеге эшчәнлек өчен уңай шартлар булдырылган. Благодарить Татнефть за то, что они предоставили нам такой замечательный биологический кабинет и биолабораторию, которая очень заинтересовала наших учащихся в том плане, что мы тут и химические знания свои оттачиваем, потому что мы с ребятами готовим питательные среды для клонирования. Мы экспериментируем на кислотность этих питательных сред, то есть смотрим, в какой среде, например, клонированные растения будут больше приживаться, меньше будет отходов, то есть гибнуть растений меньше будет. Так, у нас есть, конечно, кружок, который так и называется «Основы биоклонирования». Так, в него записывается очень большое количество ребят, даже есть такая конкуренция. Определенный круг ребят, они постоянно работают, в этом кружке, посещая вот эту биолабораторию, в которой, выполняют следующие действия. То есть, кроме заготовки питательных сред, мы, конечно, еще и занимаемся самим клонированием. У нас большое количество растительного материала для биоклонирования. То есть у нас есть травянистые растения, такие как, например, гвоздику мы клонируем в большом количестве, потому что у нас есть такой проект, сейчас мы научно-исследовательский с ребятами готовим, что мы хотим эту гвоздику попробовать высадить на своей территории в большом количестве, то есть создать определенное количество клумб, опять-таки в плане экологии, то есть оздоровления экологического состояния, окружающей среды, да, мы хотим предложить и поселку тоже определенное количество наших гвоздик, потому что это гвоздики биомодифицированные, то есть улучшенные, у них очень красивые цветы, они быстро растут, менее подвержены болезням и так далее. То есть можно вот это продумать как на будущее вот такую проблему, что мы вырастим и
предложим своему поселку и будем выращивать в своей же школе. Да? Не только для оздоровления, конечно, экологии, для красоты, для эстетики и так далее. Так, мы еще выращиваем, вернее, клонируем, да, древесные культуры, такие как березы, и в основном, конечно, осинами занимаемся. Но почему осинами? Потому что это заказ Татнефти, то есть осины тоже биомодифицированные, они триплоидные, то есть осины, которые менее, опять-таки, подвержены различным там заболеваниям, лучше выдерживают там какие-то изменения в окружающей среде, то есть какие-то негативные, да, изменения, там засуха там, или наоборот очень повышенная влажность. Вот. Потом они растут быстро, осины, и предоставляют, фотосинтезируют очень хорошо, то есть предоставляют большое количество кислорода в атмосферу, выбрасывают. Соответственно, поэтому, видимо, и Татнефть заинтересовались этими осинами и предложили нашей лаборатории в большом количестве, в общем, выдать им вот эти вот клонированный материал. Мәктәптә алып барылган әлеге эшчәнлек белән Татнефть гамәви җәмгыяте җитәкчелеге һәрдаим кызыксынып тора. Мәктәптә уздырылган чараларда да актив катнаша. Шушы көннәрдә генә балалар бакчалары мөдирләре, мәктәп директорлары, педагоглар, проект җитәкчеләре катнашында узган «Фокус Төркем» дип аталган чара да нефтче җитәкчеләрдән башка узмады. Решением генерального директора Наиля Фатшибаганова принято решение по поселку городского типа Актюбинский, открытие ряда проектов, которые будут, скажем так, восстанавливать зеленый щит нашего этого поселка. Соответственно, это вопросы стоят далеко вперед идущими планами, потому что углеводородное нейтральное состояние нашей страны, нашей планеты на сегодняшний день очень глобально отражается на экологии, как вы знаете. Есть очень много принято нормативных актов и со стороны международных организаций по защите этих прав, и также в нашей стране эти вопросы очень глобально и очень актуально поднимаются. Слышали, наверное, вот мероприятия, которые проходят в Питере с участием президента. То есть вот это направление очень актуально, и оно открыто, скажем так, как задача поставлена нашим генеральным директором, и открыт по поселку Актюба несколько проектов. И один из них проект, как раз, который касается вот сегодняшнего нашего мероприятия. Нефть төбәгенең бер тармагы булган Азнакай районының барлык мәктәпләре Татнефть гамәви җәмгыятенең грантына гариза бирделәр һәм отышларга да ирештеләр. Бу уңышка ирешүнең бер алымы һәм күрсәткече булып тора. Актүбә бистәсенең икенче мәктәбе моның ачык мисалы. Сегодня мы собрались в поселке Актюбинский, чтобы обсудить вопросы утилизации отходов. Это направление сейчас очень актуально. Президентом Российской Федерации поставлена задача нам к 2030 году в 2 раза увеличить количество отходов, направляемых на утилизацию, чтобы наши полигоны твердобытовых отходов не разрастались, чтобы не было негативного воздействия на окружающую среду. Поэтому сегодня мы обсуждаем, тему переработки отходов, но компания «Татнефть» ставится во главу угла, что эту работу надо начинать с детского возраста, со школьного возраста. И вот поэтому, обсуждая данные вопросы, мы приходим к тому, что в поселке Актюбинский будут создаваться в школах, в детских садах условия для того, чтобы ребенок с детства приобщался к правильному отношению к отходам. То есть всевозможные отходы производства, которые образуются в быту, он не выкидывал куда-то в окружающую среду, а привыкал с детства их размещать в контейнеры. Мы сделаем совместно с администрацией города, с преподавательским составом, чтобы эти контейнеры были понятны, на них будут индикация цветовая, на них будут таблички, и школьник, десантник будет размещать эти отходы в соответствующие контейнеры. Затем наладится транспортировка этих отходов на переработку.
Туган көннәр елга бер генә, туган көннең кадерен белгенә. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда бәйрәмебез котлы булсын тапшыруы. Һәрберегезгә дә күңелле ял минутлары телибез һәм тапшыруыбызга килгән хатларны сезнең игътибарга җиткерәбез. Азнакай районы Үшәлле авылында туып үсеп, бүгенге көндә шунда гомер итүче кадерле киявем, әтиебез, җизнәбез Абдуллин Илгиз Марс улына 29 октябрь көнне 60 яшь тула. Кадерлебез, без сине чын күңелебездән 60 яшьлек юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Сиңа ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә шатлыгы, кайгы хәсрәтсез көннәр, ак бәхетләр, туганнарыңның, балаларыңның һәм оныкларыңның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, пар канатың Венера апа белән бергә матур, бәхетле, озын гомер кичерүеңне телибез. Һәр яңа көн бәхет алып килсен, алсу таңнар күмсен шатлыкка, яшәү дәрте янсын йөрәгеңдә, картаерга һич тә ашыкма. Кешенең чын, олы бәхете гаилә иминлеге. Гаилә корып инде менә Венера апа белән бергә 37 ел матур, тату гомер кичерәләр. Булган авырлыкларны бергә җиңеп, бер-берсен аңлап, саклап яшиләр алар. Алар Үшәлле авылында үрнәк гаилә өлгесе дә. Алар бергәләп 2 улга һәм 1 кызга дөрес тәрбия биреп үстерделәр. Барысын да югары белемле иттеләр. Тормышта үз юлларын табарга дөрес юнәлеш бирделәр. Барысы өчен дә зур рәхмәт сезгә, кадерле әтиебез һәм әниебез. Бүгенгесе көндә һәрбер баласы үз тормышы белән матур яшиләр, балалар үстерәләр, ялларда туган йортларына кайтып, әти-әниләренең хәлләрен беләләр, аларга ярдәм итәләр. Кешене бәхет тудырмый, бәхетне кеше үзе ясый. Безнең җизнәбез дә үз бәхетен үзе тудырып, апабызга, балаларына, оныкларына өлеш чыгарып, бүгенгесе көндә дә барлык туганнары белән аралашып, һәрберебезгә үз киңәшен биреп, ярдәм итеп яши. Үзе уңган, үзе булган, үзе шаян ул безнең җизнәбез. Җыр телле дә ул. Озак еллар Уразман колхозында бригадир булып тырыш хезмәт куйды. Эшләү дәверендә төгәллеге һәм уңганлыгы белән бик күп нәрсәләргә үрнәк булып, авыл халкының хөрмәтле кешесенә әверелде. Кадерле киявем, әтиебез, җизнәбез Илгиз. 60 яшьлек юбилеең белән котлап, сиңа йөрәк түребездән чыккан чиксез рәхмәтләребез белән бергә иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Бу гүзәл дөньяның саф һавасын сулап, ризыкларын татып, үз аякларың белән йөреп, тормыш иптәшең Венера белән тигезлектә, саулыкта, сәламәтлектә яшәргә насыйп булсын сиңа. Өегез һәр вакыт бүгенгедәй нурлы, ризыклы булсын. Үстергән балаларыгызның игелеген күреп, оныкларга сөенеп, бер-берегезгә таяныш, куаныш булып озак яшәгез. Киләчәк көннәрегез тигезлектә, тынычлыкта һәм шатлыкта узсын. Без сине бик хөрмәт итәбез һәм бик яратабыз. 60 яшең белән котлап, зур бәхетләр сиңа телибез. Үзең кешелекле булган өчен олылыйбыз бүген сине без. Гомерләрең булсын бәхетле, бәхетләрең булсын гомерле. Җирдә булган бөтен изгелекне бирсен Ходай сиңа бу көнне. Иң изге теләкләр белән әбиең Минниямал, тормыш иптәшең Венера, балаларың Илназ, Эльвир, Илүзә һәм аларның гаиләләре, балдызың Розалия, кайнишең Илкам һәм аларның гаиләләре дигән әлеге матур котлау хатында. Алдагы яңгыраячак җыр сезгә музыкаль бүләк булып барып ирешсен иде. Шаба yıllar җитез атай, туып тотармын димә. Сагыш һәм шатлыклар төяп, елда туган көн килә. Бүген синең туган көнең, иң шатлыклы шәп көнең. Тау-тау чәчәк бүләкләргә, изге матур теләкләргә, өелеп калган көнең. Бүген
синең туган көнең, иң шатлыклы шәп көнең, иң зур бүләк жан дусларың, өзелеп торган туганнарың синең яныңда бүген. Utanmasın, zarlanmasın, yılgır yıllar ötsenler. Байлык, моллык һәм тазалык, куаныш китерсеннәр. Бүген синең туган көнең, иң шатлыклы шәп көнең. Тау-тау чәчәк бүләкләргә, изге матур теләкләргә, өелеп калган көнең. Көнең, иң шатлыклы шәп көнең, тау-тау чәчәк бүләкләргә, изге матур теләкләргә, өелеп калган көнең. Синең бүген туган көнең, иң бәхетле шәп көнең. Тау-тау чәчәк бүләкләргә, изге матур теләкләргә, өелеп калган көнең, өелеп калган көнең. Алга таба зәңгәр экраннар каршына котлау тыңларга Газизов Алимас Атлас улын чакырабыз. Туган көнең юбилеең белән чын күңелдән сине котлыйбыз. Сәламәтлек, шатлык, куанычлар, күңел тынычлыгы телибез. Зур сәләтең, эш сөюең, гадилегең сүнмәсен, изгелегең, игелегең гомергә сүрелмәсен. Синең тормыш юлларыңда очрамасын киртәләр, гел бәхетләр һәм шатлыклар алып килсен иртәләр. Кадерле тормыш иптәшем, әтиебез, бабабыз Газизов Алимас Атлас улы 29 октябрьдә үзенең гомер бәйрәмен 60 яшьлек юбилеен каршы ала. Әтиебез Азнакай районы Әлкәй авылында 1961 елның 29 октябрендә моңсу көзләргә ям өстәргә, теләгәндәй табигатьнең шушы мизгелендә дөньяга килеп, барлык туганнарын, әти-әниләрен сөендергән. Әлкәй 8 еллык Мәлбагыш урта мәктәбен тәмамлый, армия сафларында хезмәт итеп, хезмәт юлын авылында Карл Маркс колхозында тракторист булып башлый. Ул комбайнерда, мастер-наладчикта, кыскасы үз эшенең остасы. Аның хезмәтен зурлап, кыйммәтле бүләкләр, грамоталар белән бүләклиләр. Хәзерге вакытта ул ООО ТН сервис оешмасында мастер булып хезмәт куя. Әтиебез юмар, тырыш, ярдәмчел, кешелекле, аны эшендә дә яраталар, хөрмәт итәләр. Әтиебез кайда гына эшләсә дә сынатмый. Син эшеңдә дә абруйлы хезмәткәр, киңәшче, шуңа күрә дә олы ихтирам казангансың. Син кирәк чакта һәр кешегә ярдәм кулы да сузасың. 1983 елда әтиебез олы җанлы, уңган, сабыр әниебезне үзенә яр итә. Һәм менә шундый парлардан без дөньяга килгәнбез. Әниебез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызны табарга булышканың, яратып сөеп, аталарча кайгыртканың өчен зур рәхмәт сиңа, әти. Инде без үсеп, үзебез әни булгачта, үз тормышыбызны кыргачта, туган өебез һаман үзенә тарта. Чөнки анда сез бар, әти, әни. Син балаларыгызга да дәү әти, өебез һәр вакыт ямле, ризыклы сез булганга. Балаларыңның, оныкларыңның игелеген күреп, әни белән бер-берегезгә куанып, терәк, ышаныч булып, озын гомер кичерегез. Әти, сине олы бәйрәмең, 60 яшьлек юбилеең белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Сиңа ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә шатлыгы, ак бәхетләр, балаларыңның һәм оныкларыңның күңел җылысын, ихтирамын тоеп, игелекләрен күреп, бәхетле озын гомер кичерүеңне телибез. Киләчәгең җыр кебек матур, кояш кебек якты булсын. 60 яшь,
Ул әле ир-ат өчен тормыш тәҗрибәсе туплаган бер матур чор гына. Әти, алдағы гомер юлларыңны сау-сәламәт, күтәренке кәеф һәм туган тумачаларың, якыннарың белән бәхеттә, муллыкта үтәргә язсын иде сиңа. Кеше өчен картлыгыңның кадерле, хөрмәтле әти-әни, әби-бабай булудан да зур бәхет юктыр шул ул. Тормышыңның ямен табып матур яшәгез. Шын күңелдән котлавыбыз җыр булып сиңа барсын, бүгенге бәйрәм гомергә истәлек булып калсын. 60 яшең тулса тулсын, йөрәк утың сүнмәсен. 18дәге шикелле тынғы белми дөрләсен. Һәр яңа көн бәхет алып килсен, алсу таңнар күмсен шатлыкка, яшәү дәрте янсын йөрәгеңдә, картаерга бер дә ашыкма. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең, кызларың, кияүләрең, оныкларың диелгән әлеге матур котлау хатында. Хөрмәтле Алима сабый, сезне шушы зур матур бәйрәмегез белән тәбрик итәбез. Тулган көннәрегез, юбилейларыгыз мөбарәк булсын. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйе безнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшәбезне олы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп, үпкәләмә әле елларга. Өйе безнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйе безнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте, бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйе безнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйе безнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, бүгенге тапшыруыбыз шуның белән ахырына якынлашты. Алда сезнең белән тагын күрешүләр көтеп калабыз. Сау булашабыз, исән имин